Исәнмесез, Әмин Юровна? Исәнмесез, Әмир? Хәлләрегез ничек? Бар да яхшы, Әмин Юровна. Рәхмәт. Әмир, парковкада сезнең машинаны күрмәдем. Нәрсә, гафу итегез? Парковкада сезнең машинаны күрмәдем. Урладылармы әллә? Каян белдегез? Мин бу турыда әле беркемгә дә әйтмәдем. Нәрсә? Әллә шуннан да урладылармы? Әйе, урладылар. Банк янындагы парковкада. Ничек? Бикләмәгән идегезме әллә? Я тәрәзәсе ачык калгандыр инде. Бикләдем. Тәрәзәсе дә ябык иде. Кем урлады икән? Каракны күрдегезме соң? Юк. Бик тиз булды. Полиция чакыртырга иде. Чакырттым. Шуннан Килделәр дә киттеләр. мин чыгам. Ә сез борчылмагыз, табылыр. Белмим инде.